Сәлем шаяннар! Хайваннар дөньясы буйлап сәяхәтебезне дәвам итик. Бүген лемур белән танышырбыз. Әлеге гаҗәеп җан иясе Мадагаскар һәм Камор утравында көн итә. Хәзерге вакытта лемур сыманнар отрядының 101 төре барлыгы билгеле. Әлеге хайваннар бер-берсеннән зурлыгы һәм тышкы кыяфәте белән нык аерыла. Әйтик, кәрлә лемурлар нибары 30 грамм авырлыкта булса, кайберләре исә 10 килограмм тирәсе. Лемурларның күпчелегенә юкка чыгу куркынышы яный. Шуңа күрә алар кызыл китапка кертелгән. Әлеге хайванны сез озын койрыгы аша бик тиз таный аласыз. Мондый койрык аңа агачтан агачка сикергәндә ярдәм итә. Чөнки лемур җимеш агачлары һәм бөҗәкләр күп булган урманда яшәүче җан иясе. Алар гомернең күп өлешен агачларда үткәрә. Күпчелек лемурлар төнлә яисә тәүлекнең караңгы вакытында актив. Көндез алар агач куышларында яисә ояларда йоклый. Әмма йоклаган вакытта лемур бик уяу була. Ул хәтта чебен яисә кыңгыз безелдәвеннән дә уянып китәргә мөмкин. Шундый тавыш ишетүгә алар колакларын торгызалар, бераз күзләрен ачалар, әмма озакка түгел. Чөнки лемурлар көндезге яктылыктан куркалар. Әлеге җан ияләре төркемнәргә берләшеп көн итә. Бер төркемдә 3-тән алып 20, хәтта 30 лемур булырга мөмкин. Еш кына мондый бергәлекләрне ана затлар җитәкли. Лемурлар бик кызык тавыш чыгара. Ишеткәнегез бар идеме? Юкмы ни? Әйдәгез алайса бергәләп тыңлыйк. Урманда яшәүче әлеге җан иясе агач яфраклары һәм өлгергән җимеш белән туклана. Иң яраткан азыгы ул әлбәттә банан. Алар шулай ук чәчәкләр, яшь үсентеләр, орлыклар һәм агач кайрысы белән туена. Лемурлар бөҗәкләрне дә яратып ашый. Еш кына алар утлы кыңгыз, үрмәкүч һәм тараканнар белән туклана. Әлеге хайванны ни өчен лемур дип атаганнарын беләсезме? Бик күптән борынгы Рим диңгезчеләре Мадагаскар утравына килгәч, алар төнлә куаклар арасында кечкенә бала кычкырган тавыш ишетеп алалар. Диңгезчеләр урманда адашкан әлеге сабыйга берәр йырткыч ташланадыр дип уйлап, аңа ярдәм итәргә булалар. Тавыш ишетелгән якка барсалар, анда янып торучы зур күзләр күреп куркып калалар. Әлеге янып торучы күзләрне алар лемур, ягъни өрәк явыз рух дип уйлыйлар. Күп кенә галимләр лемур атамасы әнә шул вакыйгадан соң барлыкка килгән дигән фикердә. Кайбер төр лемурлар елның коры вакытында йокыга тала. Әлеге сыйфат кәрлә лемурга хас. Бу вакытта алар тукланмый, ә алдан тупланган майны сарыф итәләр. Зур күзле, озын койрыклы лемур әнә шундый җан иясе дуслар. Аның турында бүген күп нәрсә белгәнсездер дип уйлыйм. Ә хәзер әйдәгез бүген өйрәнгәннәрне сораулар ярдәмендә кабатлап алыйк. Лемурлар далада яшиме? Юк, әлбәттә. Далада кушаяк, байбак, колаклы кирпене очратырга мөмкин. Ә менә лемурлар анда көн итми. Ә бәлки алар кырда яшидер? Юк, шаяннар. Әлеге җан иясе кырда да тереклек итми. Алайса урманда яшиләрме? Әйе, нәкъ шулай. Лемурлар урманда көн итә. Чөнки алар яфрак, җимешләр белән туклана. Лемурларны озын колагы аша танырга буламы? Юк, әлеге хайванның колагы озын түгел. Ә бәлки аны озын тәпиләре аша танып буладыр? Афәрин, юк. Алайса, лемурларның төп билгесе озын койрыгымы? Әйе, шаяннар. Лемурларның койрыгы озын. Кайвакыт аларның койрыгы гәүдәсеннән дә озынрак була. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Әйләнә-тирә табигатьне күзәтеп яшәгез. Чөнки хайваннар дөньясы бик кызыклы.